Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле хозур ТВ тамашачылары, эфирда Имам Насыйров тапшыруы, сездән килеп ишеткән сорауларга хәзрәтләребез белән җавап таба торган тапшыру. Һәм инде әлбәттә андый сораулар калган мисалларны экранда күргән адреска юллый аласыз. Иншалла, редакторларыбыз белән аларны сайлап алып, карап алып, барысын да җиткеребез, өйрәнербез һәм инде сезгә җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, Казаныбызның бик мөлаим иске татар бистәсе дип атала торган җирләрдә урнашкан Мәрҗани мәчетенең имамы Ансар хәзрәт Мифтахов. Ансар хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Инде Аллаһ Тәала теләш эшләп бирсә сезгә дә, безгә дә һәм инде әлбәттә шушы ирешкән сорауларга җавап кайтарып, үзебезгә дә вәгазьләнергә һәм әлбәттә тапшырубызны файдалы кылып, тамашачыларыбызга да файдалы итеп үтәргә насыйп итсә иде. Амин. Амин шулай булсын. Хәзрәт, беренче сорау: бабай әтигә йорт төзү өчен ниндидер сумма биргән иде. Без аларны кире кайтарырга тәкъдим иткәч, бабай инде әлбәттә кире кайтарырга ашыкмаска кушты. Өйне төзегәннән соң сөйләшербез әле диде. Ләкин бабай үлде һәм без хәзер нәрсә эшләргә һәм ничек бурычны түләргә белмибез. Субханаллах, Аллаһ Тәала иман байлыгы биреп, рухларын шат әйләсен. Әлбәттә, мондый мәсьәлә бик күп дин кардәшләребездә килеп туа. Мәчеткә дә мөрәҗәгать итүчеләр бар. Хәзрәт, кемнәндер бурыч алган идем, ул кеше китеп барды, нәрсә эшлим дигән мөрәҗәгатләр белән халык сорауларын бирәләр. Әлбәттә, шәригать буенча караганда, шәригатебез, дин исламыбыз буенча караганда, беләбез, күпләребезнең җиназа гыйбадәтендә катнашканыбыз бар. Җиназа гыйбадәте укылыр алдыннан хәзрәт сырый иң якын кешесен һәм иң якын кешесен бер читкә бастырып, уланы яисә артка бастырып, яисә алдагы сафта бер почмакка бастырып, уланы күрсәтеп, монда аның якын кешесе бармы, яисә инде хатын-кыз үлсә, аның ире кешесен билгеләп куя, яисә инде әти-әниләре вафат булган вакытта аның инде яисә якын улы улын билгеләп куялар. Бу инде билгеләп куя, шул өчен күп кеше аны аңлап та бетерми, ни өчен билгели икән дип хәтта сорауда бирмиләр. Шуның өчен билгеләнә, әгәр дә бу кешенең бурычлары бар икән, димәк бу кеше ул үз өстенә ала дигән сүз. Бурычларын үз өстенә ала һәм инде әгәр дә ул мәрхүм кешенең бирәсе бар икән, шушы кешедән аласы була ул бурычны. Инде әгәр дә шушы мәрхүм кешегә кемдер тиешле икән, бурычлы икән, ул вакытта инде шушы билгеләнгән кешегә ул инде үзенең шушы бурычын кайтарып бирергә тиешле була. Шуңа күрә бу билгеләнә, ягъни адам баласы бу якты дөньядан күчкәндә бурычлы булып күчмәсен дигән ният белән бу әлбәттә эшләнә. Шуңа күрә бу җиназа гыйбадәтен башкарганда да хәзрәт бер кешене билгеләгәндер, бәлки сезнең әтиегезне билгеләгәндер, яисә кемдер берәр төрле туганнарын, якыннарын билгеләгәндер. Аңа инде шушы билгеләнгән кешегә мөрәҗәгать итү кирәк, чөнки инде ул бурыч кемнәндер, бәлки ул сез анардан алгансыз, бәлки ул кемнәндер алган бурычы бардыр. Ул инде сез тапшырган акчадан шушы аның бурычын кайтара һәм инде шулай итеп бу кеше иншалла бу дөньядан күчкәннән соң бурычсыз килеш булачак. Чөнки бурыч мәсьәләсенә килгәндә ул кешенең менә әйтәбез, кеше якты дөньядан күчкәннән соң банкрот була дип әйтәләр. Күп вакытта хәзрәтләр дә вәгазьдә сөйлиләр, мәрхүмнәр турында сөйләгәндә, мәйет турында, бу дөньядан күчү турында сөйләгәндә, банкрот мәсьәләсенә килеп тукталалар. Банкрот мәсьәләсенә килгәндә, ягъни адам баласы теге дөньяга күчкәннән соң, аның инде һәрбер гамәлләре туктала, ул инде бер нинди дә кайтып бурычын да кайтара алмый, яисә кемнәндер үзенә тиешле бурычны да ала алмый, һәм әгәр дә бу бурычны кире кайтарып бирелмәсә, кире кайтарып тапшырылмаса, кыямәт көнендә сорау алынганда барлык дөнья, теге тереклек якты дөньядан күчкәннән соң сорау алыну вакыты җиткәндә кешедән, адамнан сорау алыначак. Кем бурычлы, шул кеше, кемнең бурычы бар, ул кеше янына кемнән алган бурычны кемнән алган булса, шушы кеше килеп мөрәҗәгать итә, ягъни бурычымны кайтар дип. Бурычымны кайтар дип мөрәҗәгать итә, инде теге кешенең кайтарырга акчасы юк, чөнки без бу дөньядан килгәндә дә киемсез бер нинди киемсез килеш дөньяга киләбез, һәм инде дөньядан күчкәндә дә, якты дөньядан күчкәндә дә фақат безнең бер кәфен белән генә бу дөньядан ахират дөньясына күчәбез, һәм инде безнең кесәбездә дә акчабыз булмый, бер нинди дә мөмкинлегебез, бурычларыбызны кайтарырга мөмкинлек булмый, һәм шул вакытны теге кеше килеп монардан сораганнан соң, миңа бурычыңны кайтар дигәннән соң, бу
бу кеше минем бит бурыч кайтарырлык акчам юк, хәзер мөмкинлегем юк дип әйткәннән соң, бу кеше мәҗбүр була үзенең изге гамәлләрен кешегә бирергә. Шушы алган бурыч хисабына ул үзенең изге гамәлләрен шушы бурыч алган бәндәгә бирә һәм инде бу бәндәнең изге гамәлләре әзәя дигән сүз. Кем бурыч алган, ул бәндәнең изге гамәлләре әзәя, инде теге кешенең изге гамәлләре арта. Һәм шулай иттереп, әгәр дә бу кеше күп иттереп бурыч алып, һәм инде күп иттереп бурыч алганнан соң якты дөньядан күчә икән, бурычын кайтармый икән, бу вакытны, димәк, ул кешенең изге гамәлләрен кешегә биреп бетерә дигән сүз. Һәм инде янәдән әгәр дә бурычы калып, халык килсәләр аның янына, башка кешеләр килеп, син миннән бурыч алган идең, бурычыңны кайтар дип әйтсәләр, бу кеше әйтер икән, минем бит хәзер кайтарырлык изгелекләрем дә калмады. Бөтен изгелекләремне алдылар, бөтен изгелекләремне алып бетерделәр дигәннән соң, бу теге бурыч алынган кешеләр әйтер икән, шушы бурычның хуҗалары әйтер икән, син хәзер безнең гөнаһларыбызны ал. Син хәзер безнең гөнаһларыбызны ал, һәм шушы гөнаһларыбызны бу кеше гөнаһларын ул кешеләрнекен алыр икән. Әлбәттә, мондый гөнаһларны тапшырганда иң беренче итеп, бу иң зур гөнаһлар тапшырылыр икән бу кешеләргә. Шушы бурыч алган кешегә иң зур гөнаһлар бирелер икән. Беләбез, иң зур гөнаһларны, һәрбер гөнаһлар бар, гөнаһларның кешесе бар, ылысы бар, зур гөнаһлар бар. Һәм инде иң беренче иттереп кешеләр үзләренең зур гөнаһларыннан котылырлар икән шулай. Һәм бу кешенең изгелекләре калмыйчы, фақат гөнаһлар белән генә, үзенең гөнаһлары белән генә түгел, әле инде кешенең гөнаһлары белән дә калып, бу кеше инде җәһәннәм утына дучар булачак. Шуңа күрә бурыч алган бәндәләр, әгәр дә кемнәрнеңдер онытабыз икән, бурычларыбыз бар икән, кемнеңдер бирергә, кемнәндер бурыч алып онытканбыз икән, аны инде бурыч алган кеше дә искә төшерергә тиеш, миннән бурыч алган идең, аны кайтар инде дип, чөнки кыямәт көнендә бу бик авыр булачак, авыр бу бер вакыйга, бер күренеш. Шуңа күрә бу дөньяда вакытта һәрберебез дә әгәр дә гөнаһларыбыз бар икән, бурыч алганбыз икән, яисә онытканбыз икән, без аларны инде гафу сорау өчен һәм инде бурычларыбызны кайтару өчен күп истинлекләр эшләргә тиешбез, аның истендә эшләргә тиешлебез. Бу безнең истебездәге әлбәттә бурыч. Моны инде әгәр дә кемнәндер бурыч алганбыз икән, ул вакытта аны әйтеп куйсак та ярый. Әйтеп куйсак та хәерле, менә мин бурыч алдым, менә туганымнан алдым, яисә күршемнән алдым, дустымнан бурыч алдым, яисә ир кеше хәләл җифетенәме, яисә әти-әнисенәме әйтеп куйса, әти-әнисе яисә балаларына әйтсә, менә мин шушы кешедән бурыч алган идем дип әйтсә, бу бик тә хәерле һәм кирәкле гамәл. Чөнки белмибез, һәрберебез дә бу дөньяга кунакка гына килгәнбез. Субханаллаһ, менә бабай ярдәм кулы сузган, йорт төзегәндә изгелек эшлим, балаларыма ярдәм итим, оныкларым шушында йортны төзесеннәр дип ярдәм иткән. Бәлки ул бабай уйлагандыр да, минем кирәкми дә инде, ләкин инде үзләре сорагачтан тынычландыру өчен генә бәлки шушы эшне әйткәндер, төзеп бетергәч бирерсез дигәндер, яисә төзеп бетергәннән соң әйтәсе килгәндер, сезгә күчтәнәч булсын, бүләк булсын диясе килгәндер. Шуңа күрә монда әйтеп булмый, чөнки инде алар бурыч дип алганнар икән, моны инде кайтарып бирергә кирәк һәм бу тиешле, чөнки ул бабайның истендә калмасын, бу бурыч кайтарылган булсын һәм инде саваплары булсын, шушы биргән акча, ярдәм иткән өчен Аллаһ Тәала савапларын да, әҗерләрен дә насыйп эйләсен иншаллаһ. Амин. Шулай булсын. Менә хәзрәт сәҗеп киттегез инде белсеннәр иде дип, менә әйтеп куярга кирәк дип, мәсәлән, язу, төрле расписка алу, менә мин бурычка бирдем яки бурычка алдым дип язып булса, менә шул инде җиназа вакытында тагын да белергә җиңелрәк булмас идеме? Мәсәлән, әйе, бу кешенең бар икән, менә аласы яки бирәсе дигән язу бер төрле булса. Әйе, бу инде хәерле, кирәкле гамәл, ләкин инде теге туганнар арасында биргәндә, без бит инде теге туганнарга ярдәм иткәндә, син миңа расписка яз, мин сиңа теге ышанмыйм, кайтарасыңмы, кайтармыйсыңмы дип ул теге кемнеңдер күңелен төшерергә мөмкин. Шуңа күрә расписка ул әлбәттә хәерле, бу инде дөньялыкта да һәм инде динебездә дә бар. Ул теге алганда язып кую хәерлерәк, чөнки һәрберебез беләбез, теркәлгән әйбер инде югалмый да, онытылмый да, аның инде дәлиле дә булачак. Шуңа күрә әгәр дә бурыч кемнәндер бурыч сорыйбыз икән, без инде бурычны сораганда әйтергә тиеш, мин сиңа язып калдырам. Бурычны алучы әйтсә, хәерле, инде бурычны бирүче әйтсә, ничектер күңелгә теге авыррак булырга мөмкин. Шуңа күрә бурыч алучы син миңа ышанмыйсыңмы дигәндәй. Әйе, син миңа ышанмыйсыңмы дигәндәй. Шуңа күрә күп вакыт алучылар, бурыч сораучылар килеп теге бурычка акча сораганда әйтәләр, хәзрәт, без язып калдырабыз. Мәсәлән, мәчеттән килеп ярдәм сорыйлар да, хәзрәт, менә ярдәм итегез әле, шушындый вакыйга булды, шундый хәлләр булды, безгә ярдәм кулы сузыгыз әле, без сезгә кайтарабыз, мөмкинлегебез булуга ул акчаны кайтарабыз, безгә теге мәчетнең малы кирәкми, без инде мәчеттән теге алып кына торабыз, теге
теге банктан алсак процентка бирәләр. Шуңа күрә без инде хәләл юл белән алып торып, аннан соң кайтарырга теләгебез бар, язып калдырабыз дип расписка язып калдыручылар бар. Бу инде әлбәттә бу шулай булырга тиешле. Шәригатебездә дә бар, дөньялыгыбызда да бар. Әгәр дә расписка язылды икән, бу инде күңелебезгә дә тыныч, алган кешегә дә тыныч, бурычка биргән кешегә дә тыныч булачак иншалла. Һәм инде бу вакыйга булды икән, моны инде үзебезнең малыбыз, мөлкәтебез булуга инде кайтарып бирү юлын карарга кирәк. Мөмкинлегебез булуга ул кайтарырга кирәк, чөнки онытылырга мөмкин. Бу онытылганнан соң инде бу онытыла икән, бездә онытылса да, ул безнең күңелебездә язылган, Аллаһ алдында безнең ул гынах булып язылачак. Шуңа күрә үзебез онытсак та, чөнки без әгәр дә туганыбызга, дустыбызга әйткән булсак, ул инде исенә төшерергә мөмкин. Кемдер бурычка алган кеше бәлки яхшысынмаска мөмкин, сорасам бар микән малы, мөлкәте бар микән, түләрлеге бар микән, ничектер уңайсызланырга мөмкин. Шуңа күрә әгәр дә без бурычны алдык икән, аны тиз арада берәр кая үзебезгә теркәп, язып куеп, һәм инде тиз арада кайтару ягын карарга кирәк. Аннан сез әйтеп киттегез, менә имам кеше җиназа вакытында якын бер кешесен, вафат булган кешенең читкә алып куя, һәм менә ул билгеле бер кеше дип әйтик инде, һәм әҗәте булса, вафат булган кешенең әҗәте булса, ул кайтарачак. Әгәр дә инде аңа әҗәте булса, теге вафат булган кешегә әҗәтләр булса, ул җыячак дип. Әгәр дә вафат булган кешенең әҗәте булса, бу кеше нинди малдан кайтара ул әҗәтләрне, үзенекеннәнме, әллә инде шушы вафат булган кешенең мирасыннанмы? Әлбәттә, монда ул кеше аның мирасыннан кайтара, чөнки инде аның калган малы, мөлкәте, яисә йортымы, машинасымы, яисә башка берәр төрле малы, мөлкәте бар икән, ул вакытта аның инде шушы мөлкәтне сатып акчалата алган икән инде ул аны, яисә берәр төрле әйбер алган икән, мәсәлән, берәр төрле техника алган икән, ул техника килеш кайтарып тапшыра. Инде әгәр дә акчалата алган икән, ул вакытта ниндидер бер акчалары бәлки бардыр ул кешенең. Бәлки ул алган акчасын бәлки оныткан гынадыр, бәлки ул аны алгачтан соң бүген кайтарып бирергә теләгән, ләкин инде үлеп киткән, чөнки безнең халык теге күп вакытта уйлаганда, теге якты дөньядан күчү мәсьәләсе уйлаганда, без теге олыгаеп, картаеп, инде якты дөньядан күчү мәсьәләсен генә күз алдына китерәбез кай вакытны. Шуңа күрә монда яшьләр мәсьәләсендә дә карарга кирәк. Чөнки бире безгә дә билгеле түгел, кайчан бу дөньяга килгәнебезне белмәгән кебек, бу дөньядан без кайчан китәсебезне дә белмибез. Шуңа күрә яшьләребез бар, кемдер бүген бурыч алып, икенче көнне якты дөньядан күчәргә дә мөмкин. Шуңа күрә бу мәсьәләләрне дә карау кирәк. Шуңа күрә ул якын кешесе, билгеләнгән кеше аның малыннан, мөлкәтеннән алып, шушы бурычны кайтарып тапшыра. Чыннан да бик җитди мәсьәлә, бурыч алу, бурыч кайтару мәсьәләсе. Шуңа күрә инде бу мәсьәләгә дә җитди карап, һәм хәтта кискә төшереп үтәсе килә. Менә хөрмәтле тамашачыларыбыз, Аллаһ Субхана тагала Бакара сүрәсендә иң зур аят, теге бер бит дип әйтик инде, нәкъ шушы бурычка бирү мәсьәләсе, контракт төзү дип әйтик инде, шуны теге расписка мәсьәләсенә карап китә. Юкка гына түгелдер, чөнки менә хәзрәт әйтеп китте, хәтта ки җиназа вакытында да бу мәсьәлә күтәрелә. Теге әйтелми бит, йорт саласы калган иде, нәрсә саласы калган иде, менә бурычлары калдымы дип күтәрелә. Шуңа иншалла инде бик җитди мәсьәлә. Хәзрәт инде шушы сорау артыннан бирәсе килә, шушы сорауга бәйле икенче бер тамашачыбызның соравын. Бурычка акча бирдем, ләкин бурычны алган кеше мине оныттым. Мин аның искә төшерүен теләмим, шуңа әйтмим дә, үзем дә. Әйтсәм, ул һичшиксез түләячәк. Шуңа гына булай гына калдырсам, бурыч алган кеше өстендә түләнмәгән бурычы өчен гынах каламы? Мин инде бераз гына үзгәртеп тә сөйләсем килә, кешегә исенә төшермичә ул әҗәтне гафу итсәң ярыймы дип әйтик инде. Ул кешегә гынах булмыймы? Әлбәттә, мондый мәсьәләләр дә бар, чөнки күп вакыт теге дин кешеләренә, хәзрәтләргә мөрәҗәгать итәләр, халык килә дә сорый, хәзрәт менә туганыма биргән идем, бурычка бирдем, ләкин ул онытты инде аны, ләкин мин сорыйсым да килми, ул инде зур сумма да түгел дип мөрәҗәгать итүчеләр бар, ләкин бу мәсьәләдә килгәндә, әлбәттә, бу кешенең соравы бик дөрес һәм кирәкле сорау, чөнки безнең күпләребез моны алабыз да, алабыз да, онытып җибәрү сәләте бар кешеләрдә, әлбәттә безнең ул кимчелегебез, ул инде һәр кешедә дә бар, оныту гадәте бар. Намаз мәсьәләсенә килгәндә дә намазда да кай вакыт теге онытылып калырга мөмкин, ният мәсьәләсендә дә кеше онытып җибәрергә мөмкин, оныту ул инде кешенең бер сыйфаты. Инде кеше онытып җибәргән икән, бу сорауга килгәндә, ул вакытны исенә төшерү кирәк.
исенә төшерү кирәк. Бу кешегә инде барып, менә син бурычка алган идең миннән, мин аны гафу кылам дип, әгәр дә инде кайтарып бирүен теләми икән, кирәкми икән, ул вакытны мин аны гафу кылам дип әйтү кирәк. Һәм инде мин аны гафу кылам, кайтарма бурычыңны, мин аны гафу кылам дип ул үзенең дәстеннән төшерә, һәм инде теге бурыч алган кеше дә моны инанып, ул мине гафу кылды дип тәгаен буланы ышана шуңа, һәм инде бер-берсен гафу итешәләр. Ә инде менә бу җеназа мәсьәләсендә дә шундый ук мисалны китерергә буладыр. Чөнки күп вакыт менә бурычлары бармы дип сораганнан соң кайбер кеше шикләнә, сырыйм микән, бу бит инде үлеп китте, вафат булды дип. Һәм инде кай вакыт мөрәҗәгать итүчеләр бар, миннән менә акча алган иде, бу бит теге мөселманнар, әлбәттә, инде теге этник мөселманнар дип әйтик, инде алар инде мин гафу кылам дип әйтеп эшләреннән әйтәләр дә, гафу кылам бурыч алган булса да, инде кайбер мөселманнар әйтәләр, миннән бурыч алган иде халыкка, халык алдында, чөнки бәлки ул аны хатынына әйтеп калдыргандыр, бәлки танышына әйтеп калдыргандыр. Шуңа күрә ул әйтә, мин гафу кылам. Бурычы аның истеннән төшерәм, мин аны гафу кылам, миңа аның кайтаруы, бурычны кайтару кирәкми дип гафу итүчеләр бар. Хәтта җеназа алдыннан туганнары, якыннары кереп сораганнары да бар. Хәзер кереп теге туганнар җыелган җирдә сорыйлар, аның бурычы бар идеме, яисә теге хатыны үлеп китсә, ире сорый, яисә теге әти-әнисе үлеп китсә, балалары сорый. Хәзрәт, минем соравым бар, туганнарга мөрәҗәгать итәсем бар дигәчтән соң, без аңа рөхсәт бирәбез дә, алар сорыйлар, бурычы бар идеме? Хәзер әйтегез, әле җуылганчы, кай вакыт теге җуылыр алдыннан, мәйет җуылыр алдыннан сорыйлар, хәзрәт, бер соравым бар, менә туганнардан сорыйм, бурычы бар идеме, аласы бирәсегез юк идеме дип. Һәм кай вакытны мөрәҗәгать итүче бар, минем аңа бирәсем бар иде шундый бурыч дигәннән соң, бу шушы кеше әйтә, гафу итәбез синең бурычыңны, дога кыл, догада бул дип кенә әйтеп җибәрәләр. Шуңа күрә бу бер яктан теге туганны озату бер авыр, бер шундый бер мизгел булса да, инде шушы гафу итәм, бурычын гафу кылдык дип әйтү, бу инде бер шатлыклы, күңелгә бер җылылык өрә, чөнки инде син бурычыңны кайтар, хәзер үк кайтар дип әйтми, гафу кылабыз синең бурычыңны дию, инде ул алган кешегә дә бер җиңеллек, һәм инде теге гафу иткән кешегә дә бер куаныч, җиңеллек иншалла. Аллаһ Тәала бурыч алган булсак, тиз арада кайтару юлын карасак иде. Әгәр дә инде бурыч биргәнбез икән, аны инде үз вакыты җиткәннән соң бер исенә төшерсәк, тагы да хәерлерәк, чөнки белмибез бу дөньядан үзебез китәбезме, яисә ул кеше якты дөньядан күчәме. Шуңа күрә бурычлы булып бу дөньядан күчмәсәк иде, чөнки теге дөньяда бу бурычларыбыз өчен безгә җавап бирәсе булачак. Инде чыннан да бурыч мәсьәләсе бик киң мәсьәлә, аны озаклап карап булыр иде. Шуңа күрә әгәр дә сезнең бәлки конкрет сорауларыгыз барды, менә минем мондый бурыч, дип инде иншалла аларны әйткәнебезчә юллый аласыз безнең экранда күренгән адресларыбызга, иншалла без дәвам итәбез. Хәзрәт, шундый сорау: кеше элек динсез, азартлы уенчы булса, ләкин аннары дингә басса, аның дингә басканчыга кадәрге банк алдындагы бурычлары гынах булудан туктыймы? Исламга килгән кешенең аңа кадәрге гынахлары гафу ителә диләр иде бит. Мәсәлән, кредит алган булса, ул бит инде гынахка санала дип әйтик инде, һәм менә әле түлисе кала мәсәлән, ләкин инде менә нәрсә булып бетә ул? Гынахы. Бу мәсьәләгә килгәндә, әлбәттә, кемдә кем инде тормышын дәвам иткәндә дин юлыннан ераграк булып дәвам итсә, һәм инде ислам диненә килгәннән соң иман кәлимәләре әйтеп, дин исламны кабул итеп, гыйбадәткә, намазга басканнан соң, аның әлбәттә шушы динсез чорда яшәгән гынахлары гафу кылына. Динсез чорда яшәгән гынахлары гафу кылына, ләкин инде бу мәсьәләгә килгәндә, монда бу сорауга килгәндә, аның инде банк алдында булган бурычлары да гафу кылына дигән мәсьәләгә килмибез. Чөнки бу безнең дөньялык мәсьәләсе, кемдә кем әгәр дә нинди дә булса бурыч алган икән, банктан алганмы ул, кешедән алганмы ул, яисә берәр төрле предприятиедан, берәр организациядан алганмы, ул аны үз вакытында кайтарып бирергә тиеш. Әгәр дә инде ул аны шулай бүлеп кайтара икән, ул инде дингә килдем дә, мин аны кайтармаска тиеш дип уйларга түгел, минем гынахларым юк, чөнки мин аны гынахлы вакытта алганмын дип түгел, инде ул аны кайтарырга тиеш, ул аның өстендәге бурыч булып тора, һәм инде ул шуннан соң тәүбәгә килергә тиеш, ягъни эй Раббым, миңа шушы юлдан мине туры юлны күрсәттең, туры юлга бастырдың, мине ул юлга башка индәмә, ул юлга мине кертмә башка дип Аллаһ Тәаләдән сорап, тәүбә намазлары укып, һәм инде шушы алган бурычын, нинди бурычы булган, кредитымы, берәр төрле кешедән алган бурычы бармы, ул бурычларын түләп, һәм инде башка ул юлга басмаска дип Аллаһ Тәаләдән сорау кирәк. Инде аның гынахсы буламы дигәнгә, чөнки инде ул аның гынахсы, гынах бит инде ул һәр көнне булып тормый, ул инде бер эшләгән эшләнсен гынахсы булган
икән, монда инде аның гөнаһлары иншааллах, Аллаһ Тәала инде куәтле, Аллаһ Тәала Аллаһу алям дип әйтәбез, ягъни Аллаһ Тәала безнең гөнаһларыбызны да күрүче, изгелекләребезне дә күрүче. Иншаллах тәүбәгә килсәк, Аллаһ Тәала бу гөнаһларыбызны да гафу кылыр, ләкин инде әгәр дә шушы гөнаһка башка басмаса, Аллаһ Тәала иншаллах гафу кылачак. Инде бурычын аңа инде түләргә кирәк, чөнки инде уланың алынган бурычы акчалата алынгандыр инде уланың. Ул вакытта инде акчалата аны кайтарып тапшыру ул тиешле. Гөнаһы инде шушы бер гөнаһ язылган икән, димәк инде уланың гөнаһ эшләмәгәчтән соң гөнаһлары язылып тормый иншаллах. Аллаһ Тәала алдагы гөнаһларын гафу кылучы. Амин шабысын. Менә бу азартлы уенчы дигән гыйбарә бүгенге көндә чыннан да бик актуаль, чөнки теге гаиләләрне дә шул азарт аркасында, уеннар аркасында таркаталар, малларыннан да колак кагалар дип әйтә инде. Һәм Аллаһ Тәала Коръәндә әйтә бит, мин амәли шайтан, теге шайтан гамәлләреннән дип инде. Ни өчен менә шунда азартлы уеннар алар динебездә уман тыелган? Динебездә азартлы уеннар ни өчен тыелган дигәндә, чөнки беләбез, нинди генә юлны алсак та, нинди генә гөнаһлы юлны алсак та, алар барсы да азагы хәерле белән төгәлләнми торган гамәлләр. Менә спиртлы эчемлекләрне алсак та, шәригатебездә тыелган, чөнки аның азагы хәерле белән төгәлләнми, чөнки кеше үзе контрольгә ала алмаслык дәрәҗәдә башы китеп дип әйтик, кешенең башына зәгыйфлек килеп, кеше инде үзенең хәтта нәрсә кылганын, нәрсә эшләгәнен дә белми. Шуңа күрә инде бу динебездә тыелган. Һәм инде ни өчен мәсәлән ашау мәсьәләсендә харам ризыклар тыелган, чөнки алар кешенең сәламәтлегенә зыян китерәләр. Дуңгыз ите мәсәлән, һәм инде башка төрле химиядан ясалган әйберләрне шәригатебездә тыелды, ләкин алар барсы да сәламәтлеккә зыян китерә торган гамәлләр. Инде бу азартлы уеннарга килгәндә, бу алар белән бер рәттән азартлы уеннарда, чөнки ул адам баласының гаиләсен таркатуга да китерә. Менә бу кеше инде бурычын түләп ята, инде күпме үзе дин юлына басканнан соң да ул азартлы уеннар уйна баса да, аның инде күпме артында бурычы калган, күпме банкларданмы яисә башка җирдән алган бурычлары калган. Шушы бурычларны кайтара кеше инде шушы бурычларны кайтара алмыйча үз-үзенә кул салырга да мөмкин. Андый ишраклар да бар, үз-үзен юк итүчеләр дә бар, шушы бурычларны кайтарып бетерә алмыйча. Яисә кемнәрдер төрле явызлыклар эшлиләр, ниндидер урлаулар, яисә инде кешене үтерү, кешене җәберләү мәсьәләсенә дә килеп туктыйлар кайбер халык. Шуңа күрә азартлы уеннар алар барсы да гаилә таркалуга да китерә. Гаиләнең таркалуына гына түгел, балаларның ятим калуына да китерә. Кеше йорт-җирсез калуы да бар, чөнки шушы азартлы уеннарга кирип китеп, халык үзенең башын югалтып, бөтен малын, мөлкәтен шушы юк юлга сарыф итә. Чөнки юк юлга сарыф итәбез икән, малыбызны, мөлкәтебезне хәләл кәсебебез белән тапкан малыбызны юк юлга сарыф итәбез икән, бу харам гамәлләр. Харам, ягъни исраф гамәлләр. Исраф кеше адам баласы үзенең хәләл малын әгәр дә юкка барга сарыф итә икән, бу исраф булып санала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям да безгә исраф итүдән, исраф гамәлләрдән ярак булырга кушкан. Шуңа күрә без исраф гамәлләрдән тыелырга тиешлебез, һәм инде үзебезнең малыбызны да, һәм инде булган сәламәтлегебезне дә кирәкле урыннарда гына сарыф итәргә тиешлебез. Чыннан да инде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта ки елгада тәһарәт алганда да артык су кулланыдан теге тыелып торыгыз, исраф кылудан тыелыгыз дигән икән. Инде мондай зур мәсьәләләрдә минемчә алар чыннан да теге калдыра торган гамәлләрдер. Аллаһ Тәала һәрберебезне дә шушындый пычрак гамәлләрдән сакласайды, ерак кылсайды иншалла. Минем бер шундый сорауым бар иде. Бер елны Казанның бер мәчетендә җомга намазына йөрдем. Мин анда сәйер хәл күрдем. Мәчетнең зур залында алдагы беренче рәттәге 7-8 урында, бәлки күбрәктер дә кагаз битләре ята. Һәм ул кагазларга извините, занято дип язылган. Шул урыннарга минем аңлавымча ниндидер статусный, дәрәҗәле бай кешеләр киреп утыралардыр. Алданрак килгән гади кешеләр намазны ишек төбендә прихожкада дип язылган инде кысылып укырга мәҗбүр булдылар. Миңа бик кызык булды бу. Без Аллаһ каршында бер тигез, әнигә кайсыдыр бер мәчеттә кешеләрне сортларга айыру бар дип, менә шундый кызыклы, бик кызыклы сорау. Үземнең күргәнем юк, бәлки сезнең теге андый практика күргән бардыр хәзрәт. Ничегрәк моны менә җавап кайтарып буламы? Андый практика минем үземнең дә күргәнем юк. Әлбәттә инде әгәр дә ул кеше
кеше җиргән икән, шундыйны күргән икән, моны мин аңлатып узасым килә. Бәлки кайбер мәчетләрдә мондый мәсьәлә шушылай кәгазь бу урыннар билгеләнгән кешеләр өчен дип язылган бәлки урыннары бардыр, андый мәчетләр бардыр бәлки, ләкин моны аңлатырга кирәктер. Мин үзем анда булмаганлыктан, мин инде моны шулай тәгаен дип әйтмим, шушы мәчеттә шулай дип әйтә алмыйм. Шуңа күрә моны китерәсем килә шулай, бәлки бу мәчетнең имам өчен яисә билгеләнгән урыны бардыр. Чөнки беләбез, шәригатебездә әгәр дә җомга мәсьәләсендә генә түгел, башка намазларда да, әгәр дә мәсәлән имам намаз укыган вакытны яисә тәһарәте бозылса, яисә борынынан кан китсә дип әйтик, яисә теге сизсә, тәһарәте бозылганын сизсә, ул имамчылыктан чыгып китә. Имамчылыктан чыгып китә һәм аның артында баскан ярдәмче имаммы яисә мәзинме басып намазны дәвам итеп укытып бетерергә тиешле. Кайбер мәчетләрдә ул инде билгеләнгән, мәсәлән, имам артында фақат шушы мәчетнең хәзрәтләре, имамнары, имам-хатиб, мәзин һәм инде шушы намазларны башкара торган ярдәмчеләр басалар, намаз укыйлар. Бу шуның өчен, чөнки кайбер кеше берничә көн генә әле җомгага килгән кеше иң беренче сафка барып утыра да имам артында, һәм инде хәзрәтнең яисә тәһарәте бозылыпмы, яисә бер нәрсә исенә төшеп, теге тәһарәте булмавы яисә исенә төшеп, имам чыгып киткәннән соң, халык ул бу бер-ике көн җомгага килгән кеше әле моны аңламый, чөнки ул дин ягыннан тәгаен теге белеп бетерми һәм нәрсә эшләргә белмичә, халык теге имам чыгып китте дип намазны дәвам итмичә калалар һәм инде теге намазны бозалар дип әйтик. Шуңа күрә бу мәсьәләдә имам артында булырга тиешле шушындый хәзрәтләр, кемнәр бу намазны дәвам итеп аңлап, дәвам итәргә мөмкинлекләре булган кешеләр басырга тиешле. Һәм инде ешрак ул күрергә туры килә, кай вакыт теге ни өчен имам артына безне бастырмыйсыз, яисә имам артында без басырга тиеш дип теге шундый сораулар килеп туа. Мин беренчерәк килдем бит. Мин беренчерәк килдем дип андый мөрәҗәгатьләр белән мөрәҗәгать итүчеләр бар, ләкин инде моны уйларга кирәк шулай, чөнки мәчеттә имам артында инде ул берничә урын, 3-4-5 урын, ул инде имам, аның ярдәмчеләре басып укыса, яисә алар шушы җомганы алып баручы хәзрәт белән бергә кереп, шушы җиргә утырып, имам белән бергә, алар берсе азан әйтә мәсәлән, берсе Коръән укыячак намаздан соң, алар инде алда, чөнки аларга микрофонда бирәсе бар, шуңа күрә ул алдагы рәт шушы имамнар өчен, ярдәмчеләр өчен, мөәзиннәр өчен сакланып, билгеләнеп торыла. Шуңа күрә моны инде теге имамнар кергәннән соң, халык утырган булса, ул җиргә күчеп утыр, монда имам утыра дип әйтсәң, ул алайда матур түгел. Халыкка инде ничек кенә эшләсәң дә халыкка ашап бетми. Шуңа күрә инде монда имамны да гаепләргә түгел, монда мәчетнең дә монда бернинди гаебе юк. Шуңа күрә ул мәчеттә имам артында булырга тиешле кешеләрнең саны гына билгеләнгән. Анда инде хәзрәт, имәзин, берничә хәзрәт була, һәр мәчеттә бер-икешәр хәзрәт бар. Шуңа күрә алар инде җомганы алып баручы хәзрәт белән кереп, шушы урыннарда утырып намазларны башкаралар. Шуңа күрә борчылырга түгел, мәчет инде ул Аллаһ Тәала йорты, анда беркемнең дә теге синең дәрәҗәң зур, синең дәрәҗәң кечкенә дип билгеләнгән түгел. Монда имамның дәрәҗәсе зур дигән мәсьәләдә түгел, аны да алырга түгел. Шуңа күрә бу шушы мәсьәлә өчен, әгәр дә имамның тәһарәте юк икән, фикhi мәсьәлә генә дип әйтик инде, гади бер фикhi мәсьәлә инде. Фикх мәсьәләсенә килеп кала, шуңа күрә инде имам артында имам басарга тиеш. Моны инде халыкка да җиткерәсем килә. Әгәр дә мәчеттә имам бар икән, аның артында әгәр дә кемдер анда эшләүче имам, аның ярдәмчеләре керде икән, без инде аңа урын бирергә тиеш. Чөнки без имам дәрәҗәсендә түгелбез икән, үзебез имам түгел икән, үзебез без хәзрәт түгелбез икән, яисә берәр мәчеттә имам хатиб түгелбез икән, ул вакытта без шушы мәчетнең имамнарының артында, намазны укытучы хәзрәтнең артында башка хәзрәт басуын без карарга тиешлебез. Инде теге мин монда басам, мин беренче килдем, мин имам артында басарга тиеш дип, ниндидер бер тавыш күтәрү яисә инде нәрсәдер төшү, мондый нәрсә инде мәчеттә булырга тиешле түгел. Моны бик уйлап, фикерләп эшләү кирәк. Инде бу мәчеттә бәлки шул аларга фақат шулар өчен урын әзерләгәннәрдер. Монда статный кешеләр дип әйткән, дәрәҗәле кешеләр киреп утыралармы дип әйткән. Юк, бәлки уларның уйдырмасы, ягъни уйлап чыгарган фикередер, үзенең фикере, шулай керәләрдер инде дип. Мин аңламадым, теге соңга килгән кеше без кысылып коридорда укырга мәҗбүр булдык диелгән, ләкин теге мәчеткә иртәрәк килсәң, беренче саф кына түгел бит, икенче саф бар, өченче, 4-нче, 5-нче саф бар. Шуңа күрә әгәр дә беренче,
икенче, өченче, дүртенче сафларда укырга телибез икән, мәчеткә җомга намазына гына түгел, 5 вакыт намазга алданрак килик. Анда билгеләнгән урыннар бар икән, анда үзенең билгеләнгән кешеләр кереп утыра. Инде без алар артында укырбыз, бер динди зыяны юк, чөнки рәтләрдән генә тормый, шуңа күрә никадәр мәчеттә намазны күбрәк башкарабыз, аның савабы да күбрәк иншалла. Аллаһ Тәала әҗерләрен насыйп итеп, киләсе җомгаларда да барлык мәчетләрдә күрешергә Аллаһ Тәала насыйп итсен. Амин шабысын. Монда инде хәзрәт бер ике фикhi мәсьәлә күтәрелеп китте. Мәсәлән, шул ук әгәр дә имамның намазда тәһарәте бозылса, аның артында баскан менә шушы ярдәмче имам дип әйтгәндә, аның урынына баса. Менә бу фикhi яктан ничегрәк башкарыла? Үземнән сорап бирәсем килә. Инде менә бу чиракта, мәсәлән, әгәр дә мин имам булып басам икән, һәм әйтмешли кан китте борыннан. Минем тәһарәтем бозылды. Минем менә гамәлем Мин нәрсә эшлим хәзер? Борылып әйтәмме? Хәзер мәсәлән, хөрмәтле җәмәгать, минем тәһарәтем бозылды, шуңа күрә менә Ансар хәзрәт минем урынга баса дип әллә ишарә генә күрсәтәмме? Ул ничек аңларга тиеш? Хәзрәтнең тәһарәте бозылды, мин басам дип, ничегрәк атлап барырга тиеш? Менә күңел бик кызыклы сорау минемчә, чыннан да. Монда бу мәсьәләгә килгәндә, әлбәттә, әгәр дә имамның, хәзрәтнең намазны алып баручы хәзрәтнең тәһарәте бозылып, ул кешегә инде чыгарга, хәзрәткә чыгарга туры килсә, ул вакытны инде ул яисә сәлам бирергә тиеш, сәлам бирә, бер якка гына сәлам биреп әйтә, ягъни инде ул арттагы имамга билгеле булсын өчен инде җиткерә, ассаламу алейкум ва рахматуллаһ дип әйтә дә, ул вакытны инде бу имам ник сәлам бирде икән дип, ул вакытта аның урынына керә дигәндә, бу инде имам күчеп һәм инде аның артындагы булган имам аңа теге зур адымнар ясап түгел, инде кечкенә генә адымнар ясап, анда инде безнең артта намаз артында укыганлыктан аңа инде зур күп адымнар ясыйсы кирәкми, шул инде бер адым ярым, 2 адымнан инде ул хәзрәтнең урынында була дигән сүз. Шуңа күрә без бит инде әйтәбез, менә билгеләп куйдык урынны, ягъни ул әгәр имамнары безнең артта басып торсалар, яисә инде алар теге кереп артка гына басса, тәһарәт бозылып хәзрәт чыгарга теләсә, монда аның урынына керергә кеше булмаса, хәзрәт этә-тертә арттан бит инде беренче сафка керергә аңа уңайсыз була, һәм бу дөрес тә түгел, намаздан чыгу да була, инде аның күп хәрәкәтләр күп адымнар ясаганлыктан аның инде намаздан китмәячәк. Шуңа күрә бу вакытта менә шулай кирәкле, тиешле шулай, ул инде яисә берәр төрле субханаллаһ дипме, яисә теге сәлам биреп, бер якка сәлам биреп, инде ул имам чыга, нидән намаздан чыга, һәм инде аның урынына башка имам кереп басып намазны дәвам итә. Бу шулай булырга тиешле. Чыннан да күңелле сорау. Минем үземнең шахсан шулай булганы бар. Намазга килеп баскач, имам инде менә Аллаһу әкбәр дип әйтәм дигәндә генә борылды да, җәмәгать, мин тәһарәт юк. Әле башламады инде теге. Һәм икенче кеше бастаның урынына яра теге мин булам дип инде. Шулай теге Аллаһу әкбәр дип дибәкче теге. Туктагыз әле хәзрәт, җәмәгать, мин дә хәтерләмим. Өченчегез бассын әле, мин киттем. Ягъни әгәр дә сез әйтмешли мәсәлән теге 1-2 ярдәмче баса, шуннан да шулай булырга мөмкин. Теге хәтта ки ярдәмче имам баскач та, аның да шулай теге кан китерер мөмкин, да тәһарәт бозылыр мөмкин, яки гомумән булмаска мөмкин. Исенә төшә дәген. Өченчесен әйтә теге, син басар дип инде. Шуннан да бу чиракта аңлашыла, ни өчен шуның кадәр күп урыннар кала. Сөйләгәндә генә әлбәттә көлке, ләкин намазга баскандан соң шундый очрак булса, инде син үзең намаз өчен борчыласың һәм кая барырга, ничек нәрсә эшләргә, ул вакытта инде киресенчә теге каушап кына калачаксың дигәндәй. Имам бит инде ул фақат үзенең намазы өчен генә түгел, ул инде артында җәмәгать өчен дә җаваплы. Шуңа күрә ул инде әгәр тәһарәт юк икән, ул чыгарга тиеш, аның инде сизсә, шулай белсә, мәсәлән, кан китүен, яисә инде теге күңеле булганып, яисә кешенең бит Аллаһ Тәала яратты шулай, кимчелекләр белән яратты, кеше авыртырга да мөмкин, кеше намазга менгәндә бер төрле мөмкин, аннан соң намазга кергәчтән соң икенче төрле үзен хис итәргә мөмкин. Шуңа күрә шул вакытларда менә бу кәгазьләр дип әйтик инде шулай язып, артында имам басса хәерлерәк һәм дөресрәк. Бу инде шушы мәчетнең имам хатибы халык өчен борчыла дигән сүз. Теге намазны, кем язса да минем артымда ярый, мин чыксам, чыгып китәм дә укытырлар әле дип, теге халык өчен, чөнки намаз өчен, һәрбер намаз өчен имам җаваплы. Шуңа күрә ул анарга борчыла, халык өчен, халыкның намазлары кабул булсын, дөрес булсын, төгәл булсын дип, һәм инде үз артына үзенең ярдәмчеләрен бастырып, шулай итеп намазларны, гыйбадәтләрне башкара. Әле шушы сорауга тагын бер җавап ишеткән бар хәзрәт, инде ансы бүтәнчәрәк, бүтән нидә ракурста дип әйтгәндә, 1-2 урын калдырабыз дип әйткән сөйләгән хәзрәтне ишеткәнем бар, үзебез шәхсән яшәп тордык, без калдырабыз ди, үзебезнең менә гел йөри торган мәхәллә картларыбыз өчен.
ул бер ниндидәге статусный кеше түгел, алар безнең мәхәлләнең менә олы кешеләре. Аларга инде 70-80 яшь, алар иртүк киләләр, сезгә караганда иртәрәк киләләр алар ди. Ләкин аларның аяклары авыртканга күрә, алар залның теге башындагы булган урындыкларга утырып торалар. Һәм намаз башлангач, теге иң соңыннан килгән малай тизрәк барып утыра беренче рәткә ди. Бу бабай инде теге үз урынын көтә ди. Аяк авырткач утырып тора алмый ди. Без аңа әйтәбез ди, гафу итегез, менә бу 2-3 кенә урын, безнең менә 80-90 яшьлек бабайларыбыз бар. Үрнәк алыгыз, алар мәчеткә йөри, 5 вакытка йөри. Һәм менә без аларга өчен тотабыз аны ди. Ул теге бер нинди дәрәҗәле кешеләр түгел ди, ул бизнесменга да түгел ул ди. Бизнесмен ул теге керә дә тизрәк чыгып китә киресенчә. Аңа теге арттарак сәрәхәтрәк теге, аның эше күп. Бу инде менә киресенчә шуны бабайларыбыз өчен дә без әле 1-2 рәт тотабыз дип әйтеп, 1-2 урын тотабыз дип тә ишеткән бар. Минемчә бусы да шундый теге күңелле генә теге күренештер инде. Кемнәр менә 5 вакыт намазга йөриләр, алар инде беләләр. Алар инде белә дә. Алар беләләр, чөнки кайсыдыр урын, кайсыдыр бер мәчетнең бер почмагы, намаз укый торган урын, ул инде шушы бабайныкы, ул бабайның урынын беркем дә алмый, хәтта теге кемдер килеп ялгышып утырса да, монда утырма, монда бабай бар, анда килә ул хәзер дип теге бабайларга хөрмәт йөзеннән аларның урыннары билгеләнгән. Бар мәчеттә дә, менә Мәрҗани мәчетендә дә шулай бабайларыбызның үзенең билгеләнгән урыннары бар. Алар киләләр, алар берничә бабай кереп утыралар үзләренең урыннарына. Аларның урынын беркем дә алмый, кем 5 вакыт намазга йөри, алар беләләр, алар инде алар белән сөйләшеп, аралашып торалар. Шуңа күрә кемдер инде бәлки беренче тапкыр гына намазга килә дә, яисә башка мәчетләрдә йөреп, бүтән мәчеткә килгәннән соң ул кеше белеп бетерми, һәм аларның урыннарын алырга мөмкиннәр. Шуңа күрә бу бик күркәм гадәт, чөнки олыларга хөрмәт бу шәригатыбызда да бар, дөньялыгыбызда да булырга тиешле, чөнки без үзебезнең олыларыбызны хөрмәт итәбез икән, моны безнең балаларыбыз, оныкларыбыз, туганнарыбыз күрә икән. Бу әлбәттә үзебезгә дә иншалла киләчәктә безгә ул бер яктылык булачак һәм безне дә шулай иншалла хөрмәт итәчәкләр. Инде хәзрәт безнең вакытыбыз чыгып килә, ләкин бер генә сораулык әле вакыт бар. Кыска гына сорау: циркка барырга, анда хайваннар биеткәнне карарга ярыймы? Бу хайван җанын җәфалаганны карап утыру түгелме диелгән. Цирк мәсьәләсенә килгәндә, бу сорауга җавапны фәкать шушы цирк мәсьәләсен яисә хайваннарны җәфалау мәсьәләсен генә күз алдында тотып әйтәсе килми, чөнки инде без беләбез, циркта безнең алда хайваннарны беркем дә җәфаламаячак, алар инде шунда үзләренчә бик тәрбияле хайваннар кебек йөри. Бик тәрбияле хайваннар кебек йөриләр, без аны карап инде шаккатырга мөмкинбез, чөнки шушы хайваннар ничек шундый эшләрне башкаралар икән, минем дә бит өемдә анда шушы хайваным бар, ник ул этем яисә мәшем шушындай эшләрне башкармый икән дип шаккатып утырырга мөмкин. Инде бу шушы хайваннарны җәфалауга килү ягын күрсәтәсе килми. Бу вакытта инде без аларны күрмибез, ул вакытта аларны җәфаламыйлар. Инде шушы циркка әзерләнү чорын без аларны күрмибез, без аларны белмибез, бәлки ул хайваннар шундый булып дөньяга килгәннәрдер дип уйлап утырабыз. Инде монда башка ягында карарга кирәк, чөнки инде без мөселман бәндәләре беләбез, кемнәрдер циркта булучылар сөйләвеннән, циркта анда фәкать шушы хайваннар гына йөрми. Хайваннар гына уйнатылмый, анда берничә хайван чыкса, берничә хайван чыга, һәм инде калганын кешеләр үзләренең кыяфәтләре белән дип әйтик, төрле биюләр, төрле концертлар күрсәтәләр, һәм инде бу концертларда күренә, анда инде киемнәре шәригатыбызга туры килмәгән хатын-кызларыбызның чыгуы, яисә иратларыбызның ярым шәрә чыгып, шунда ниндидер бер биюләр күрсәтүе, бу инде шәригатыбызда рөхсәт ителми. Шуңа күрә моны уйлау кирәк, әгәр дә нинди генә концертмы, театргамы барабыз икән, әгәр дә анда шәригатыбыз буенча рөхсәт ителмәгән җирләре бар икән, шәригатыбыз буенча рөхсәт ителмәгән уеннар күрсәтелә икән, биюләр күрсәтелә икән, бу җир безгә рөхсәт ителмәгән гамәл, рөхсәт ителмәгән урыннар. Шуңа күрә бу урыннардан ерак булу кирәк. Шуңа күрә әгәр дә анда хайваннар гына бии икән, ул вакытта әле бер мәсьәлә, инде монда кешеләр үзләренең гаврәт өлешләрен күрсәтеп, ниндидер бер биюләр башкаралар икән, бу вакытта без гаврәткә шәригатыбызда карарга тиешле түгелбез. Бу зур гөнаһлардан санала. Шуңа күрә мондый җиргә баручыларга да моны аңлату кирәк. Чөнки кай вакыт әйтәләр, шәригатыбызда ярый бит, бер нинди хайваннар, алар бит берни эшләми, алар анда фәкать бииләр дә кирип китәләр дип әйтербез. Ләкин инде анда фәкать шушы хайваннар гына булса бер хәл, инде анда башка кешеләрнең дә шушы ярым шәрә кешеләрнең катнашуы, бу инде шәригатыбызда рөхсәт ителмәгән гамәлләр. Шуңа күрә Аллаһу галәм, Аллаһ Тәала белүче, шуңа күрә моны инде үзебезнең фикеребез белән уйлап бу гамәлләрне башкару кирәк. Әгәр дә инде башкармасак, бармасак, карамасак, тагы да хәерлерәк.
Инде иншалла шушы урында без токталырбыз. Инде шушы җавапларыгыз өчен минемчә миннән дә менә безнең тамашачыларыбыз сезгә Аллаһның рәхмәте булсын, ирешсә иде. Шушы ни кызганыч шушының белән безнең тапшыруыбыз тамам. Инде әйткәнебезчә әле сорауларыгыз калса аларны юллый аласыз. Мен дә искә төшереп үтәсем килә. Бүген бездә кунакта Казаныбызның Мәрҗани мәчетенең имамы Ансар хәзрәт Мифтахов иде. Ансар хәзрәт сезгә монда килгәнегез өчен, җавап кайтарганыгыз өчен, инде гыйлемегездән бераз закат чыгарганыгыз өчен без аны кабул итеп алдык. Әлхәмдүлилләх, кабул булсын. Сезгә зур рәхмәт. Һәм инде саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Раббыбыз сөйләгәннәребез белән гамәл кыларга, гыйбадәт кыларга һәр барчаларыбызга да насыйп кылып, киләсе очрашуларны да Аллаһ Тәгалә насыйплардан әйләсә иде. Амин шабылсын. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, инде ни кызганыч менә вакытыбыз чыгып килә, ләкин әле бездән соңда Хозур ТВ каналында кызыклы программалар бик күп, аларында карый аласыз. Үзегезгә файда, гыйлем алыр өчен иншалла без сезнең белән сау буласабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһның рәхмәте ва баракаты барчагызга да ирешсә иде.